Qozanda 8-ші Глаголица бәйсіз әдәби премиясы жеңүчләрен бүләкләү тантанасы узды. Жеңүчләр белән хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов таралышып кайтты. Глаголица 8-ші бәйсіз әдәби премиясы бүтін дөньядан яш язучылар, шагыйрьләр һәм тәрҗемәчеләр өчен ике телле халыкара проект эшләр рус һәм татар телләрендә кабул ителде. Гомумән алганда премиягә дөньяның 19 иленнән 1400-гә якын әсәр тапшырылган. Әдәби конкурста рус һәм татар телләрендә яза торган 10 яшьтән 17 яшькә кадәр мәктәп укучылары катнаша алды. Біздің шушы Глаголица конкурсында да татар тілінде языла тұрған проза һәм поэзия әсәрләрендә нәкъ шундый ук традиция яшәп килә. Роберт Табыйдан ук башланган иде, мәрхүм орны җәннәттә булсын. Без чыннан да талантлы балаларга аеруча игътибарлы, аларның һәр әсәрен, һәр язганын белеп торабыз. Кайберләре 2-3 ел килә һәм аларның инде үсеш кичергәнен күреп сөйнәбез. Чыннан да әгәр аларга без канат куя алабыз икән һәм инде үзләренең сайлаган юлларына ышандыра алабыз икән, без инде димәк үзебезнең бурычыбызны үтәгән булабыз. Мин әлеге конкурста беренче тапкыр катнашам һәм мин бик тә шатмын үземнең җиңүемә. Мин әлеге бәйгедә шулай беренче мәртәбә катнашам һәм хәзерге вакытта мин үземнең фикерләремне төпләп җыя алмыйм, чөнки мин бераз шок халәтендә. Минем өчен бу бик көтелмәгән вакыйга булды, ләкин мин бик бәхетле. Әлбәттә мин дә бик шат. Үземә генә түгел, башкаларга да, Айгөлгә дә, башка кызларга да, безнең катнашкан кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәм. Әлбәттә, бу шундый Глаголица конкурс безне бик иҗади яктан бик каты, бик нык ачты. Һәм ул безгә безнең иҗади үсешне бик каты, бик зур башка урынга чыгарды. Яш авторларның эшләрен Татарстанның һәм Россиянең танылган язучылары, авторлар бәяләде. Премия нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә бәллүр ябалак һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Каләм тибрәткән яшьләр, балалар өчен конкурслар шактый. Менә бу Глаголица, аны татарча фагыйләт дип бәлки тәрҗемә итеп буладыр. Ул халыкара конкурс, куанычка күрә ул татар телендә язган каләм ияләренә дә шушы ярышның ярашлы булуы турында үзе сөйләве буенча алар уйлаганнар һәм бу бик дөрес. Бу чыннан да менә шу яшьләргә стимул. Кин монда килеп, язучылар белән очрашып, яңа дуслар табу ул үзе инде минем өчен бик зур җиңү. Шуның өчен әлбәттә мин әлеге бәйгедә катнаша алуыма, җиңә алуыма, үземнең иҗатта ниндидер сәләткә ия булуымны ачыклый алуыма шиксез шатмын. Миңа бик ошады бу бәйге һәм монда җиңүемә мин бик шатмын. Минем исемем Тимур, мин монда җиңүгә бик бәхетле, бик шат. Мин Сабитова Азалия һәм мин әлеге бәйгедә катнашуыма бик шат һәм оештыручыларга, барлык язучыларга да бик зур рәхмәт. Мин Гайнадинов Айзат, мин бик нык шат монда катнашуыма рәхмәт. Мин Шәмсетдинова Хәдичә, мин бүген бик бәхетле кеше. Внутреннее ощущение, что я должна это делать. Әйе, күңелем тели, мин оештырмасам кем оештырыр. Шуңа күрә дә бернигә дә карамый, авырлыклар булса да, өемдә ирем, балаларым көтеп торса да, мин чын күңелдән бу эшне башкарам. Күңелемә рәхәтлек алам. Һәр елны татар телле язучыларны Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе Минтимер Шәриф улы Шәймиев та билгеләп үтә. Роберт Миңнуллин исеме дә һәр елны искә алына, чөнки иң беренчеләрдән булып әлеге премиягә Олпат шагыйребез лаек булган иде. Премияны оештыручы һәм гамәлгә куючы булып Бәхетле тарихлар хәйрия фонды чыгыш ясады. Глаголица премиясы коммерциягә нигезләнмәгән проект, шуңа күрә оештыру кертемнәре каралмаган. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.